Гыйлем кояштан да яктырак дип искәрткән илгәрләребез. Шигырь буларак яңгыраган әлеге сүзләр һәр заман өчен тансык. Нинди дә булса халыкның бөеклеген күрсәтер өчен без күренекле шәхесләрен, шул исәптән галимнәрен атыйбыз. Бүген татар тарихында үз хезмәтләре, эшчәнлеге белән тирән эз калдырган тарих фәннәре докторы, профессор, ТССР һәм РСФСРның атказанган фән эшлеклесе Мидхәт Кәрим улы Мөхәррәмовның туган көне. Ул 1922 елның 27 апрелендә Башкортстанның Җиргән авылында дөньяга килә. Мидхәт Мөхәррәмовның туына 100 ел тулу уңайыннан замандаш тапшыру әзерләдек. Хәзер, хөрмәтле тамашачылар, сезгә тарихчы, галим Мидхәт Мөхәррәмовка багышланган тапшыруны карарга тәкъдим итәбез. Һәр милләтнең уңай сыйфатларын, мәдәни һәм гыйльми үсеш дәрәҗәсен билгеләүче күренекле шәхесләре була. Алар шул халыкның тәрәккыятына билгеле бер дәвердә нәтиҗәле йогынты ясый, халык яшәешенә рухи көч-куәт өсти. Нәкъ шундый шәхесләрнең берсе Мидхәт Мөхәррәмов. Мидхәт Кәримовичның иң зур тарихи хезмәте, иң мөһим мирасы аның директорлык критериясын формалаштырып калдыру булды. Аңа карап без директорларга бәя бирә башладык. Чын директор нинди була дигәндә Мидхәт Кәримовичка карый идек. Ул шуны эшләп калдырды. Мидхәт Мөхәррәмов исемен ишетүгә аның кул астында эшләгән хезмәткәрләр, аралашкан кешеләр күңелендә җылы тәэсир, бер горурлык хисе туа. Аннан соң эшләгән җитәкчеләр дә галимне зур хөрмәт белән искә ала. Вакыт узган саен без яңа проектлар, яңа алга китеш белән яшибез һәм әмма ләкин институтның тарихында безнең галимнәребез күңелендә ул һәр вакыт инде улы галим, улы кеше булып һәм инде сугыш каһарманы булып шушылай итеп яши. Икенче яклап шушы хезмәт, бер яклап хезмәтләр белән яшәсә, икенче яклап инде Мидхәт Кәримовичның уллары фәндә, бигрәк тә без инде күпмедер якыннанрак аралашып яшәдек. Наил Мидхәтович белән ул улы галим. Бу бүлмәдә мин 30 елдан артык булмаган идем. Соңгы мәртәбә без монда җыелышкан бик күп кешеләр белән әтинең юбилейны үткәргәндә. Бик зур ихтирам йөзеннән ул сөйләде бергә эшләгән иптәшләре турында. Бер кайчан мен аннан ишеткәнем булмады, кемнеңдер ниндидер беләсезме менә күңеле кайтара алган килеш бөтен кеше турында аның яраткан сүзе бар, бик тырышып эшли ул дип. Ул үзе дә бик тырышып эшләгән дәрәҗәле галим. 20 ел буена Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтын җитәкли. Әлбәттә, институт белән җитәкчелек итүгә ул очраклы рәвештә билгеләнми. Башта аспирантура тәмамлый, Казан авиация институтында укыта, аннан институтның гыйльми сәркатибе булып эшли. Соңрак тарих бүлеге секторына билгеләнә. Шушы рәвешле сыналганнан соң гына Мидхәт Мөхәррәмов җитәкче итеп тәгаенләнә. Мин педагогия институтының ректоры булганда, мине ул шушы институтның гыйльми совет составына керткән иде. Мин аның вакытында шушында эшләп бирдем. Бергәләп шул тел, әдәбият, тарих мәсьәләләрен хәл иттек. Аннан соң инде Мөхәррәмовның бик зур хезмәте булды шунда. Ул татар тарихын тулысынча язу өчен бер төркем төзеде. Татар теленең грамматикасын язу өчен бер төркем төзеде, һәм ул төркемне җитәкче итеп мине инде читтә булсам да, монда булмасам да, педагогның ректоры булсам да, мине җитәкче итеп куйды. Бергәләп эшли башладык һәм ул татар теленең 3 томлык академик грамматикасы дип биртелә башлады. Аның өчен безгә, шуның төзүчеләргә дәүләт бүләге дә бирделәр. Мидхәт Кәримовичның җитәкче булып эшләгән вакытын алып карасак, институт биргән, дөньяга чыгарган бик күп
фәнни хезмәтләр, фундаменталь хезмәтләр шул вакытта дөнья күргәннәр икән дип исәпләп утырдым. Яисә инде нигезе салынып, дөньяга чыга башлап, ул директор булып киткәннән соң дөньяга чыгып таралганнар. Ягъни нигезе һәм инде бик зур хезмәтләр шул вакытта дөнья күргән. Аерым алып карыйк, Татарстан тарихының бик күп хезмәтләр. Безнең халык иҗатының 12 томлык зур басмасы, шулай ук Мидхәт Кәримович эшләгәндә инде шактый гына томнары дөнья күргән иде. Аңлатмалы сүзлекнең 3 томлыгы шул вакытта дөнья күргән. Менә шушы әйтгәндә русча татарча танылган шушындый 60-нчы еллар ахырында чыккан сүзлекләр. Алар барсы да, ягъни фәннең, фундаменталь фәннең, академик татар гуманитар фәненең бик күп юнәлешләре Мидхәт Кәримович заманында эшләнеп, нигезе салынып, дөньяга чыга, дөньяга инде тарала башлаган булган. Бер кемгә бер кайчан бер нәрсә кычкырмас, кирәген сабыр гына аңлатып әйтер иде. Аннан мин аның хәтерлим, ничек дип әйтәм, ул һәр вакыт үзенең сотрудникларына ярдәмгә киләдер. Менә мин бер генә мисал хәтерлим аның. 84-нче ел, кыш, салкын, Мидхәт Кәримович авырый. Шул вакытта Риф Галәветдин улы Хәйретдинов докторлык диссертациясы яклаячак иде Ленинградта. Ул вакытта Ленинград дип аталадыр иде. Һәм Мидхәт Кәримович аның беренче оппоненты. Мидхәт Кәримович авырый нишләргә. Мидхәт Кәримович шул вакытта үзенең бөтен авыруын җиңеп, аның докторлык диссертациясын оппонент булырга барды. Бармаса да буладыр. Мин үзем диссертациялар яклау советында эше белән яхшы таныш. Кайбер кешеләр андый чиракта үзләренең отзывларын гына җибәрәләр иде. Ләкин Мидхәт Кәримович иптәш яклый чит шәһәрдә, Казаннан еракта аңа барырга кирәклеген зарур дип сизгән ул, зарур дип белгән. Нәкъ шундый сыйфатларга ия булган өчен Мидхәт Мөхәррәмовны аталарча кайгыртучан җитәкче иде дип искә ала замандашлары. Ул фәнни эшчәнлекне дә тиешле дәрәҗәдә алып бара, бәйрәм чаралары, табигатькә сәяхәтләр дә оештыра. Шул рәвешчә хезмәт коллективын берләштерә. 8 март бәйрәме һәрбердә, яңа ел бәйрәме. Аннан соң бит элек вакытта правкомнар бар иде. Ул правкомнар гөрләп торалар иде. Без кайда булса поездкаларга барадыр, нәрсә булса да оештырадыр. Ул елларда ил башында торучылар тарихны күбрәк идеология буларак кулланган заман. Аны фән итеп өйрәнүче, дөреслекне төпченүчеләр бик нечкә кыл өстендә йөри. Институт эшчәнлеген дәүләт куркынычсызлыгы хезмәткәрләре даими тикшерә. Чыңгыз хан рәсеме, Гаяз Исхакый әсәрләре белән кызыксыналар. Әмма 38-нчы еллар кайтавазын белеп эш иткән җитәкче ул сынауларны да уза. Күпмедер дәрәҗәдә обком өчен һәм шундый югары оешмалар өчен куркыныч тудырырлык нәрсә итеп тә карадылар. Чөнки ул татар халкының тарихын, әдәбиятын, телен, культурасын, сәнгатен өйрәнә торган бердән-бер академик институт. Ул шуның башында. Мидхәт Кәримовичка хәтле килгәнчә тел әдәбияты институтына кагылышлы күп вакыйгалар булды. Аз сүзле булса да Мидхәт Мөхәррәмов үз фикерен дәлилләп ышандыра белә. Ул сыйфаты аңа өлкә комитеты шымчыларын җиңәрлек көч бирә. В Казани в обкоме партии работала одна страшная личность, противная. И вот он устроил, Мидхәт Кәримович тогда, страшный процесс. Тогда вышла его книга, называлась «Октябрь. Национальный вопрос в Татарии». Да. Была такая книжка, у него хорошая книжка. Это хорошая. Да, хорошая книжка была, да. И он пришел, этот Тимофеев, туда, построил всех, сам ушел, а потом говорит, вы должны осудить эту книжку. Потому что он успевает вот татар, таких как Вахитов, там, Султан Галеев и так далее. Он очень мужественно защищался, вот ничего не могу сказать. Понимаете, да? Я проникся к нему тогда очень большим уважением. Әлі ол теманы язуда өзі бір батырлық болғандар деп санаймын. Чөнки анда теләсә нәрсә язып булмый. Гадәт булганча язам дисәң, сине әле син булдырганча язасың диде. Хәтерләре бар. Демократия булмаган дәвр. Без аның кыяфәтеннән күреп таныдырык, Мидхәт Кәримович анда булган.
Ну, анда нәрселәр, нинди сүзләр булган, безгә инде аның таныш түгел. Михат Кәримовичнең кайбер сыйфатларын гына әйтәм. Хатын-кыз килеп керә аның кабинетына. Ул Бик Ватан сугышы инвалид, бер аягы юк, таягына таянып ул баса. Һичшиксез аның нигә хөрмәте менә шундай нидә. Һәм кемгәдер тискәррәк сүз әйтсәң, ул безне төзәтеп куя. Безнең стенага бар я куягы инде юмор әйберләрендә бирә үпкәләмәс микән? Ничек микән? Менә шу чакырып алып, бик йомшак кына әйтеп, безгә әйтеп, нишләп болай дип түгел бер кайчанда. Ул гаҗәп дәрәҗәдә кешеләр белән мөнәсәбәттә культура, ләкин принципиалия сүздә юк. Ул өчен коммунистия булсаны. Бейбәт. Шин коммунизм мәгънә яки шул исем белән генә нитеп җөргәннәр дә күп булды бит. Һәм шуны корал итеп файдаланучылар ул юк. Ә Мөхәррәмовның төп коралы намуслылык. Сугышка кадәр ул гомерен хәрби хезмәт белән бәйләргә тели. 1940 елда армия сафларына алына. Сызрин танк училище курсанты була. Әмма яшьлек хыяллары сугышта яраланып, бер аяксыз калгач шәлпәрәмә килә. Әмма төшенкелеккә бирелми, гаилә кора, фәнни эш белән шөгыльләнә. Торыр урыны тар дип тормый, шырма сыман гына бүлмәдә кандидатлык диссертациясын яза. Өстә генә шырма шикелле генә анда түбә астында гына бик кечкенә бүлмә, өстәл булган, бамбуктан ясалган дип. Мен хәтерлим әле, өстәлне хәтерлим. Монда булганым юк, чөнки тумаган идем әле мин бу квартирада. Алар аны бүлеп икегә бер яртыда керосинка тора, икенче яртыда газетлар капланган, әти каләм белән, кара белән анда язып бара үзенең китапларын, мәкаләләрен, шуңа күрә бер истәлекле җыр безнең өчен. Сугыштан яраланып кайткан гвардия капитаны, танк корпусының элемтә офицеры Митхәт Мөхәррәмов үз мәнфәгатьләреннән бигрәк башкалар өчен кайгыртып яшәгән. Институт җитәкчесе булып эшләгәндә ул бер елны 16 хезмәткәрнең торак шартларын яхшырта. Үзе өчен соранып йөрми. Лифты булмаган йортның 3нче катында зуррак квартир бирелгәч тә йөрергә уңайсыз дип уфтанмый. Гомумән, Мөхәррәмовлар нәселе тамырлы, затлы нәсел. Ул тумышы белән Башкортстанның әкияти табигатьле, бер туган Рәмиевләр кебек бик күп зыялылар тәрбияләп үстергән Җиргән авылыннан. Үзе тарихчы булса да, әдәбият, сәнгать әһелләре белән дә гел тыгыз элемтәдә яши. Әлбәттә, язучы Мирсәй Әмирнең кияүләре булуда йогынты ясагандыр дип фаразлый галимнең улы. Карим бабай белән Фатима Дәвани, Фаузия апасы әтинең Фәрит исемле энекәше һәм аларның кияүләре безгә жизни була инде ул Мирсәй Әмир. Тормышта бигрәк тә хезмәт коллективында фикердәшләр, тәҗрибә алырлык остазлар, киңәш бирерлек дуслар да кирәк. Митхәт абый ул яктан да ялгыз булмый. Аеруча язучы Мөхәммәд ага бер әсәрендә алтын бәһәсе кебек дип искә алган Җәмил Гыйльманов белән фикерләре килешә. В то время в Казани самыми авторитетными историками, среди всех историков университетских и все, был вот он и Гильманов. Вот он был директором института потом 20 лет, Митхәт Кәримович, а Гильманов был завсектором истории. И более человечных людей оттуда. Ну, там были другие, там была Сайдашева, Манерова, там был Гизатуллин, очень хороший парень, занимался гражданской войной. Но эти были самые тут, я бы сказал, авторитетные, понимаете? В университете тоже были свои авторитеты, там был Иван Михайлович Аненко, вот его учитель, там был Вульсон, там был Шопман, там... Но Шопман занимался походом Александра Македонского, никакого отношения. А историю Татарии тогда вот все делал вот Митхәт Кәримович. Все сборники по истории Татарской Республики, вот, понимаете, и документальные, и истории Татарии. Без него не обходилось ничего, и без Гильманова тоже. Альтер Литвин институтта бер генә ел эшләп кала. Әмма алар гомер буе дус булып яши. Икесе дә гражданнар сугышы чорын тикшергәч, бергә фәнни тарихи хезмәтләр дә языла. Борьба за Казань в 18 году, решающий рубеж, ә иң саллысы Гражданская война в Поволжье дип аталган күмәк китап. Шулай ук Индус Таһиров та Митхәт Мөхәррәмов белән якыннан аралашып яшәгән галим.
Бу кеше татар халкын, аның тарихын, аның бүгенгесен һәм киләчәген чын мәгънәсендә күз аллый алган кеше. Андый кешеләр алар күп түгел. Менә безнең аның китабы ята, менә 58-нче елны чыккан китап бу. Моны мен нәрсә дип әйтәләм бу китапны? Бу китап иң беренче буларак менә шушы милли мәсьәләгә караган карлыгачларның берсе. Ни өчен дигәндә, революция белән милли мөнәсәбәтне бергә бәйләгән кеше. Шуның өчен без әйтә алабыз, менә бу кеше чын мәгънәсендә революция һәм татарлар дигән проблеманы актарып чыккан кеше. Актарып кына түгел, документаль рәвештә чыганаклар, менә мин чыганаклар дип махсус рәвештә әйтәсем килә, чөнки ул гарәп шрифтен бик яхшы белеп, татар газеталарын, менә шул вакытларда чыккан татар газеталарын ныклап өйрәнеп, аларда нәрсәләр язылганлыгын тулысы белән алып, үзенең хезмәтләрендә файдалана алган кеше. Менә ул андый шундый кеше. Шуның өчен менә аның белән бергә эшләгән, яшәгән вакытта да мин әйтә алам, аңардан бик күп менә шундый мәгълүматлар ала торган идек. Күпме генә каршылыклар күрсәтелүгә карамастан, энциклопедиягә Мулланур Вахитовны кертүгә иң зур өлеш керткән кеше ул. Мулланур Вахитовның исемен энциклопедиягә кертерү өчен хезмәттәше белән Сталинга хат яза. Менә турыдан-туры, дорогой Иосиф Виссарионович, мы решили обратиться к вам с вопросом о роли известного татарского революционера Мулланура Вахитова. Әлбәттә, андый эш белән шөгыльләнгәч, без аларны бәялый алабыз. Җитәрлек дәрәҗәдә батыр кешеләр булган дип, чөнки ул чорлар 50нче ел ул әле кем әйтмешли теге азатлык килеп җиткән еллар түгел. Гомерен куркыныч астына куйган очраклар бер генә тапкыр булмаган сугыш ветераны Мидхәт Мөхәррәмовның. Рухи этәргеч, көч биреп торган якын кешеләр, дәвамчылар да бик мөһим. Аның хатыны Фәридә гомерен иренә һәм әтиләре өчен дәвам итәрлек балалар тәрбияләүгә багышлаган. Минем уйлавымча, аларның бер-берсен яратуы, гомер буе зур мәхәббәттә, зур ихтирамда торулары. Мидхәт Кәримовичның шундый авыр сугышта катнашкан кешенең гомерен шактый озайткандыр. Әнигә, мәсәлән, бик рәхмәтле иде, чөнки әни аңар бик күп ярдәм күрсәткән гомер буенча. Ул бик яратадыр, мактанырга, мин бик бәхетле кеше, минем әнием дә, хәләл җифтем дә, хатын әнисе дә бик аш осталары дип яратадыр ул сөйләргә. Мин кайчакта үземдә уйлап куйдым, үземнең әниемә дә әйтәм, мин күбрәк Фәрида Абдулхакның кызы булып беттем инде дип. Чөнки мин үземнең әнияте белән 21 яшькә хәтле тәрбияләнсәм, аннан соң мин Фәрида Абдулхакның Мидхәт Кәримович янына килдем, алар белән яшәдем. Һәм менә идеге эшләрне карасаң да, мин бөтен нәрсәне Фәрида Абдулхакның эшләгән төсле итеп эшлим. Минем ашларым да анык шикелле. Әле зур улы алар идә булмаганда, мин яшәрәк чакта Фәрида Абдулхакның шалтыратып әйтә икән, әни бердә бер чылма ләйсән нәк синең төсле кыланы киштән бөтен идәннәрне җуып жата дип. Ватан сугышы ордены, 2 тапкыр Кызыл Йолдыз ордены белән бүләкләнгән сугыш ветераны галим Мидхәт Мөхәррәмовның эше бүген дә дәвам итә. Халык телендә китап язырлык язмыш кичергән шәхес диләр андый кешеләр турында. Китап бар ул, аның якты истәлегенә багышлап, гаиләсе һәм үзе эшләгән гыйльми институт хезмәткәрләре әзерләгән. Тарих, һөнәр, язмыш дип атала. Анда мондый шигъри юллар бар. Әйе исән, аның рухы исән, рухы якты нурдан кыйлган. Мидхәт исеме татар тарихына мәңгелеккә язып куелган.